Хәерле көн Татарстан, хәерле көн безнең кадерле яраткан тамашачыларыбыз, газиз милләттәшләребез. Тур эфирда сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. Бүген 29 ноябрь, сишәмбе көн. Без сезнең һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне телибез. Гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле һәм кызыклы вакыйгалар белән танышыйк. Бүлегендә Швейцария, Британия, Испания һәм Каталан футболчылары төркеме Барселона футбол клубына нигез сала. Хәзерге вакытта ул Испания һәм дөнья күләмендә иң яхшы футбол клубы. Татарның атаклы музыкантлары хезмәтләренең дәвамчысы, үстерүчесе һәм дөнья буйлап таратучысы булган виртуоз музыкант, Татарстанның ат казанган артисты Наил Сәгъдиев бүген студиябыз кунагы. Наил әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле Айзилә. Әйе, аңгәмәбезне башлаганчы инде тамашачыларыбызга да аңлатып китик, ни өчен без нәкъ сезне бүген тапшыруыбызга чакырганыбызны. Чөнки ноябрь азагында безнең инде барлык Россия гармунчылары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Менә шундый бәйрәм. Чынлап та менә безнең инде татар халкы тарихында лаеклы урын алган җәүһәр ул гармун. Асыл ир-егетләр илен, җирен саклап яуга киткәндә дә җилкәсенә гармунын салган. Аны тартып кайгы савышын баскан. Мәхәббәт шаһиты да ул гармун. Сөйгән ярларга тирән хисләрне дә җиткерүче ул. Һәрбер авылда охшаш күренеш, яшьләр болыннарга, су буйларына җыела һәм табигать илаһи моңга күмелгән. Берәү дә битараф кала алмый, барысының да күңеле актарылган үткиләрдән. Яшьләр тагын да дәртләнә, икәннәрдә өмет уяна. Күпме йөрәкләрне кавыштырган бит ул гармун. Шулай бит, Наил әфәнде, әйеме? Шулай. Әйе, менә әйдәгез әле сезнең белән дә танышып китик. Менә без сез бит инде әлеге күренешләрне бик күреп үсмәгәнсез, чөнки сез шәһәр егете. Нефть башкаласы Әлмәт шәһәрендә туып үскәнсез, һәм шуңа да карамастан менә сездә гармунга карата шулкадәр мәхәббәт. Ничек туды ул? Ничек туды? Менә ул, чын әйткәндә, ул кызык, чөнки минем гаиләдә беркем дә уйнамады гармунда. Әти дә уйнамады, әни дә уйнамады. Ничек шулай була соң? Менә бабай әзгенә генә уйнады да иде. Менә, кстати, бу менә раритетный гармун, бу минем бабайның гармуны. Мин аны авылда табып, клейләп, ясап, менә монда алып килдем дә инде, Алла берсә әле, бәлки уйнармын да. Менә бабай гына уйнады да инде, бераз гына, һәм бүтән беркем дә уйнамады. Но чынлап та ничек булды? Минем 3-4 яшькә туган көнеңә минем әби миңа бер бәләкәй генә гармун бүләк итте. И шуңа мин ничектер әле теге замана бит инде, телефоннар юк, гаджетлар юк бит инде, шулай яшәдек бит инде. Шул гармунны алып, көне буе, төне буе, кич буе шул гармунда утырып, нәрсәдер вак-төяк әзгенә генә уйнап утырдым да инде. Әле әни дә сөйләде, шундый заманалар бар иде. Эштән кайтам ди, өйдә музыка кычкыра ди, радиодан, и Наил утыра ди, подбирать итеп гармунда нәрсәдер. Менә шул 4 яшьтән әкрен генә киттем инде. Инде ишетү сәләтен сез инде шушы күнекмәне үстергәнсез үзегездә, әйеме? Ноталарны белмисез, ләкин ишетәсез. Инде андай ноталар белә. Әле мин анда бит садикка йөри торган вакыт бит әле ул. Мәктәпкә дә бармадым бит әле. Әйе. Ә ничә яшьтә үзегезнең чынлап торып гармунчы булачагыгызны аңладыгыз? Ничек килде ул? Ничек килде инде ул? Ул Казанга килгәч, мин әлбәттә музыка мәктәбен бетереп, аннары музыкаль училищега барып, музыка көләте харинде дип Атала. Әйе. Шуны бетереп, Казанга килеп, консерваториягә кирдем. Менә училищеда укыганда мин уже үземне музыкант булып күрдем. Чөнки әти дә әйтте, менә улым рәхәтләнеп
нефтяной институтка барып була инде. Әни дә әйтте, улым, синең алтын медаль мәктәптә бар, рәхәтләнеп медицинскийга барып та була. Юк, менә мин именно музыка көлләтенә кереп, именно музыка белемне алып, менә Казанга килеп консерваториягә кердем. И менә мин уйлыйм, менә шушы вакытта инде как раз минем ничек дип әйтергә инде, шул музыкант булдымдыр дип уйлыйм. Бик күп тамашачыларыбыз сезне әлбәттә Казан нуры халык уен кораллары оркестрының солисты буларак яхшы белә. Хәтта менә мин үзем дә тамашачы буларак әйтә алам. Сез сәхнәгә чыккач, ул үзе бер моноспектакль кебек. Чөнки сезнең бармаклар гына уйнамый, сез әйгеме барлык күзәнәкләрегез белән гармонда уйныйсыз. Һәм бу чынлап та сокландыргыч хәл. Менә Сүнгән күңелләрне дә җилкендерерлек дәртне, кайгыларны оныттырырлык иттереп, менә шулай иттереп уйнау ул бит инде табигатьтән килгән сәләт дип әйтергә кирәк моны. Табигатьтә монда булышты, Аллага шөкер. Үзем дә инде, ничек дип әйтергә инде, ул бөтен эштә эш кирәк. Тырышлык кирәк, тырышлык кирәк. Тырышлап эшләсәң, менә ул гармончылар бит инде, без музыкантлар, без бит инде зря әйтмиләр бит инде, менә 6-7 сәгать утырабыз гармон янында, инструмент янында. Ул гармонда да шул, пианинода да шул, трубада да шул, любой инструментны карасаң да, чынлап та инде ул тырышлык кирәк, ул вакыт кирәк, ул көн сайын ничә сәгать утырып, уйнап, менә әзерләнеп эшләргә үзеннән тора инде ул. Бер көн уйнамасаң, димәк инде күнекмәләрең онытыладыр, әйеме? Шул музыка шундый зараза дип әйтеп була. Музыка шундый зараза, чөнки чынлап та инде 1-2 көн уйнамасаң, 1-2 көн баянны гармонны яки икенче инструментны кулга алмасаң, уже артка бер шаг ясыйсың инде. Менә бу Казан нуры халык уен кораллары оркестрына килүегезне дә сөйләп китегез, ничек килдегез анда? Анда ничек булды инде? Мин консерваториядә укыдым бу вакыт, бу заманада. И безнең бер малай, мин әле беренче курста укыдым консерваториядә. Бер малай, Илфак дигән малай, уже 4-нче курста, 5-нче курста әле теге заман специалитет бар иде, уже теге магистратура, нәрсә бакалавриат юк иде. Ул бетерә, аның госэкзаменнар. Аңа өйрәнергә кирәк, аңа әзерләнергә кирәк экзаменнарга. Монда Казан нурының как раз гастрольләр башланды. И без ничек сөйләшеп, ул Наил брат, пожалуйста, шунда барып уйналы минем өчен. Мен әйтәм, ярар, миңа нәрсә проблема юк. Менә беренче тапкыр менә ничә җыйлар иде икән бу? Искә төшә аласызмы? Сез бит инде шуннан бирле һаман Казан нуры оркестрында. Һаман шунда шул. Һаман шунда. Һаман шунда дип кенә әйтергә ярамый, чөнки без бит әле сезне нәкъ менә Казан дәүләт мәдәният институтында остаз буларак та бик яхшы беләсез, чөнки сез хәзер инде үзегез генә менә шу белемнәрегезне үзегездә калдырмыйча, башкаларга да аны бүләк итәсез һәм бу искиткеч. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә уже 12-нче ел китте. Казан милли мәдәният институтта эшлим. Заведующий кафедры музыкального искусства уруча әткәнче. Минем хәзер подчинениедә 21 педагог. Безнең бик зур кафедра, ел сайын без 30 студент алабыз бюджетка, күпме балаларны укытабыз. И Аллага шөкер, менә минем кафедра әллә нәрсә генә юк инде анда. Балалайкада, доморда да бар, пианинода да бар, гармонда бар. Баян верниедә дә бар. Без балаларны гармоннарда да, курайларда да өйрәтәбез уйнарга. Аллага шөкер, менә шундый возможность безгә безнең ректорыбыз Ахмадиева Руши Хайдарны бирә. Әле күптән түгел без зур покупка ясадык, безгә күп гармоннар килде, күп курайлар килде. Менә без бу милләтебезнең инструментларны хәзер күтәрәбез, аларга студентларны өйрәтәбез уже уйнарга. Алар уже профессиональ дәрәҗәдә уйный башлар шушы инструментларда. Аллага шөкер яшибез, Аллага шөкер эшлибез. Бик яхшы. Менә мин сезнең бер интервьюзда укыган идем. Бу инде берничә ел элек булгандыр инде. 5-6 ел дисәк тә була. Бәлки аннан да күбрәктер. Сез укытырга бик ризалашмагансыз икән, әйме? Һәм беләсезме, менә андагы сезнең фикерегез шундый,
балаларны менә яшьтән нотага түгел, әнәк менә ишетү сәләтен үстерергә Дөрес. кирәк. Менә Дөрес. иң мөһиме шуннан башларга кирәк дип әйтәсез. Дөрес. Димәк бит инде моны музыка мәктәпләре шуннан башларга тиеш дигән сүз бу. Ну, чынлап та менә кемнең балалары, кемнәр үзләре дә, сез дә бәлки, может, музыка мәктәбенә йөрдегез дә, менә аларга нинди сорау, беренче сорау сорасам, сезнең иң яратмаган предмет музыка мәктәбендә нинди? Һәрберсе әйтәләр сольфеджио. Дөрес. Дөрес, шулай бит инде. Мин дә йөрдем, мин дә хәтерлим, мин дә яратмый идем. Шуңа мин нәрсәгә дип әйтәм инде аны. Менә кеше бит туа бит инде, үсә, әкрен генә сөйләшергә өйрәнә. Теге 2 елда инде аның уже бәлки бер 500 сүз бар инде багажда. 3 яшьтә аның уже 1000 сүз бар багажда, уже сөйләй ала, ул уже сөйләшә ала, уже 5 яшьтә, 6 яшьтә уже конкрет, уже нормально сөйләшә ала кеше бит инде. И шуннан соң гына мәктәптә, хәзер дә инде уже садикларда, теге средний взрослый группаларда уже әйтәләр, менә син мама дигән сүзне беләсеңме? Беләм инде, ничек белмәсем. Менә шулай ул языла. Ул бит дөрес бит инде. Без сперва аңлашырга тиеш, нәрсәне язабыз без. Нәрсә турында без уйлыйбыз, нәрсәне язырга. Аманда музыка мәктәбендә кешеләр киләләр хәзер, 6-7 яшьлек балалар. Ул мискин, ул нота дигән нәрсәне аңламый да, ул белми дә ул инде. Без аны сольфеджиода хәзер үйрәтәбез, менә бу нотный стан, менә бу нота до, менә ул шулай языла, ул монда ул нота до нәрсә икәнлегеннән дә аңламый. Димәк инде башлыча аны нәкъ менә шушы музыкага мәхәббәт уятуда нәкъ менә ишетү сәләтен үстергә кирәк. Инде, менә мин үзем, честно говоря, 2 ел гына эшләдем музыка мәктәбендә, дальше булмады инде. 2 ел гына эшләдем, и мин шунда үземнең спецификаны керттем. Чынлап та мин ярты ел үземнең балаларына, менә кем миндә укыды, аларны сольфеджиога кертмәдем. Чынлап та, анда укытучылар белән талашып, инде әллә нәрсә булды инде шунда, но мин кертмәдем аларны, и мин аларны шул кулга гына күрсәтеп, теге ишетеп, слух белән ничектер алар менә уйный башладылар үзләре. И уже уйнагач, уйный белсәң, уже сольфеджиога кереп, аларга бу до ре ми уже проблем юк. Эх, барысы да сезнең кебек укытучылар булсын иде дигән теләктә калабыз. Аллага шөкер, менә хәзерге заманда менә күпме мәктәпләрдә уже шул донотный дигән период бар инде. Без аны эшләдек, Аллага шөкер. Донотный период бар, и күпме балалар, кемгә ярты ел кирәк, кемгә 1 ел кирәк, алар сольфеджиога кермичә, шул ноталарны карамыйча, матур итеп кереп, преподавательгә карап, ишетеп, уже үзләре уйныйлар. И ул алар өчен ул бик әйбәт, чөнки шуннан соң алар чын музыкантларга өйләнәләр. Менә аннан соң шунысына сорыйсым килә, авылларда хәзер ни кызганыч, гармон телен белгән гармунчыларыбыз бик аз. Хәтта менә авылларда читтән чакырталар гармунчыны. Әйеме, бу бик аяныч әлбәттә. Менә сез моны ничек иттереп күрәсез әлегә? Бу бит инде проблема дип тә әйтсәк була моны. Ну, авыл дигән әйбер ул проблема инде, ул авыл картая инде хәзер. Шулай дип әйтәбез бит инде. Авылдан яшьләр китәләр бит инде хәзер. Ну, нәрсә дип әйтәсе килә, гармон яши, Аллага шөкер, гармон яши. Менә без ел сайын бит инде Казанда уйнагыз гармоннар парадны уздырабыз. Шунда 1000 ярым кеше гармончылар киләр бөтен Татарстаннан. Аллага шөкер, бабайлар да, әбиләр дә, яшьләр дә уйныйлар. Менә без дә өйрәтәбез яшьләрне гармонда уйнарга. Музыка мәктәбендә дә гармонда өйрәтәләр. Монда икенче проблема башланды. Менә минем кулымда тальян. Гармоннар бит ул төрле гармон бар, хромка бар, тальянка бар, саратовский гармон бар, баян бар, аккордеон. Ул кайбер кешегә ул шул баян гына инде, шул гармон бит инде. Хотя икенче караганда менә бу тальян, ул менә шунда одиночный клавишлар, монда 2 генә тел. Менә бу тальяннарны ясатучылар бетә. Менә шушы проблема. Аллага шөкер, бездә гармонда уйныйлар. Но менә хәзерге бүгенге көнгә бездә Татарстанда Айрат Харисов гына калды. Менә кем шушы тальяннарны ясый. Һәм Дамир абый Хамидуллин гына калды инде. Менә без институтыбызда ачтык инженерик үзәге. И менә Алла берса, киләчәктә менә шушы тальяннарны үзебезнең институтта ясый
башлыйбыз. Алла берсә, менә шушыңа кар күп эшләрне эшлибез, күп кәгазь эшен эшлибез. Алла берсә, менә бу гармонга үләргә бирмибез берничек тә, үзем үләм гармон үтерми. Шуңа Алла берсә, барысы да әйбәт булачак. Алла берсә. Бик зур рәхмәт, чынлапта Наил әфәнде, бик зур эш башкарасыз. Һәр вакыт шулай булсын, әйеме? Һәм инде әйтәсе килә, халкыбызның гармон моңы һич кайчан тынмасын, ул буыннардан буынганга тапшырылсын. Әлеге матур теләкләр белән без тапшыруыбызны йомгаклыйбыз. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телеканалының милли тапшыруларын карарга онытмагыз.